Яңа Мәстәк авылыннан алдагы котлау сәламында алдык. Тату килеш яшәгән, бер-берсен һич кенә дә онытмаган сыйныфташлар арасыннан берсе Ахметов Илдус Исмаил улы бүген 7 август көнне үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан экраннар янына якынрак чакырып, аңа дуслары юллаган теләкләрне укып китергә ашыгабыз. 1963 елның 7 августында гаиләдә төпчек бала булып безнең якыныбыз якты дөньяга килә. Шук, шаян, батыр, малай авыл җирендә рәхәтләнеп балачак елларын уздыра. Барыбыз да без бер-беребезне белеп үссәк тә, барыбер якын кешеләр буларак без мәктәп бусагасын атлап кергәч кенә булдык. Әлеге вакыйга 1970 елның 1 сентябрена барып тоташа. Мәктәптә укыганда арабыздан актив, тырыш, булдыклы спортсмен, ярдәмгә ашкынучы сыйныфташыбыз буларак ул аерылып торды. Искә алып бергә укыган 10 ел эчендә булган вакыйгаларны сөйләргә күп. Эшләдек тә, укыдык та, ялын да итә белдек дияргә кирәк. Мәктәп еллары бик тиз узып китте. Язмыш безне төрле якка аерды. Илдус мәктәпне тәмамлап туган авылы колхозында хезмәт юлында башлап җибәрде. Шуннан ук армия сафларына да алынды. Хәрби хезмәтен үтәгәндә дә үзен бары яхшы яктан гына күрсәтте. Шулай булырга тиеш тә диде ул. Укуда да, олы тормышта да ул сын атмады. Армиядан кайткач тыйнак һәм акыллы егет белемле, укымышлы булырга теләп, Орлов шәһәренең милиция мәктәбендә гаи бүлегенә укырга керә. Узак еллар өлкә автоинспекция бүлегендә намуслы хезмәт куеп, полковник дәрәҗәсенә ирешә. Өстәвенә, Илдус Төньяк Кавказда барган бәрелеш вакытында катнаша. Аның әтисе дә Бөек Ватан сугышында илебез өчен көрәшеп яраланып кайтты. Улы да сын атмады дияргә кирәк. Гомере буе чын батырлар яши. Гомер әкрен генә алга барып, инде Илдус та лаеклы ялга чыкты. Әмма барыбер ул тик тормый, әле дә хезмәт итә. Күптән түгел генә аны Ульяновск өлкәсе ветераннар советы рәисе итеп сайладылар. Билгеле, ул бу урынны лаеклы килеш алды. Хезмәт белән бер рәттән Илдус шәхси тормышын, гаилә корында онытмады. Матур тормышта яраткан хатыны Нурия белән күркәм 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бүген инде аларның олы байлыклары 2 оныклары бар. Матур гаиләләрендә үрнәк һәм өлге булып бала оныкларына яшиләр. Шул ук вакытта Илдус без дусларын да онытмады. Авылга еш кына кайтып, очрашулар оештырып, бар бәйрәмнәрдә дә безне котлап, кирәк чакта ярдәм кулы сузып матур яши белә. Ул безнең иң якыныбыз, иң чын дустыбыз. Шулай итеп без аны олы юбилейлы туган көне белән тәбрик итәбез. Әле кайчан гына уйнап көлеп йөргән, бер кайгысыз, гынахсыз сабыйлар идек. Ә бүген һәркемнең үз тормышы, үз язмышы. Син дә гомер китабыңның 60-нчы битен ачтың. Сөенечкә булсын дустыбыз. Тик яшьлек кенә саубуллаша безнең белән, ә күңелләрдә һаман яз әле. Чәчләребезгә инҗе сарылган мизгелләрдә дә дуслыгыбыз югалмый бит. Синдәге ихтыяр кешенә, сабырлыкка, тырышлыкка, тыйнаклыкка таң калабыз. Яраткан хезмәтеңне узак еллар җиренә җиткереп башкарасың, җан атып эшлисең. Киләчәктә дә шәшкәдәй балаларыңның, тормыш иптәшеңнең кадер-назын, яратуларын тыеп яшәргә язсын сиңа дустыбыз. Менә шул узган гомерне уйлап, бүгенгесенә куанып, алдагысыннан яхшы булуын теләп, олы юбилеең белән котлыйбыз сине. Язны җәйләр, көзләр алыштырды. Без дә үстек, җиттек, өлгердек. Хыңгыраулы мәктәп елларыннан тормыш дигән юлга йөгердек. Кояшлы көн телибез сиңа дустыбыз, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда, якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Илдус Исмаилович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Мен достым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә.
Ишан